Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолыда шәһәр советы утырышы уздан бирдән нинди сораулар каралды? Бер эшсез кешегә 16 вакансия туры килә. Шолда эшсезлек дәрәҗәсе нинди хәлдә? Шолның физкультура һәм спорт идарәсе башлыгы Роман Насреддинов эшеннән китте. Ул эшен Яшел Үзән шәһәренең Маяк спорт комплексы учреждениесендә дәвам итәчәк. Шәһәр башлыгы яңа спорт идарәсе башлыгында тәкъдим итте. Ул 38 яшьлек Ринат Әхмәтшин. Элегрәк ул Виктория спорт мәктәбе директоры вазифасын биләде. Шолы Сабан туенда 2 тапкыр абсолют батыр калды. Россия Федерациясы спорт мастеры һәм халыкара класстагы спорт мастера. Имея профильное образование, имея опыт работы в спортивной школе «Виктория», думаю, что проявит свои лучшие организаторские качества и способности для дальнейшего улучшения всей спортивной работы. Успехов вам пожелаем, всего самого доброго. Шолда шәһәр советының 34-нче утырышы узды. Онда 10 сорау каралды. Аерым алганда депутатлар 38 миллион сумлык бюджет ара трансферларны бүлде. Акча койларга китәчәк. Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Шәһәр советы утырышы барышында финанс идарәсе башлыгы Светлана Мулюкова 38 миллион сумны нинди юнәлешләргә бүлү тәкъдимен әйтте. Булар иң яхшы ТОС грантларын түләүгә 13 миллион сумнан артык, спортчыларны йөртүгә 3 миллионнан артык, махсус хәрби операциядә катнашучыларның балаларын җәйге каникулларда ял иттерүгә 992 мең сум, студентларга стипендиягә 4 миллионнан артык, безнең яңа укытучы грантына 2 миллион сумнан артык. Таким образом, параметры бюджета города на 2024 год с учетом вносимых изменений составят по доходам 17 миллиардов 729 миллионов 108 тысяч рублей, по расходам 17 миллиардов 838 миллионов 528 тысяч рублей. Моннан тыш мастеровый рус драма театрына 14 миллион сумнан артык акча тотылачак. Шәһәр мэры Наиль Мәхдиев хәбәр иткәнчә, акча өстәмә ставкаларга билгеләнгән театр штатына тагын 20 хезмәткәр кирәк. Шулай ук депутатлар электротранспорт җаваплылыгы чикле җәмгыять хезмәткәрләренең хезмәт хакына үзгәрешләр кертүне дә раслады. Это наше предприятие, учредителем которого мы являемся. Безусловно, мы за уровнем заработной платы, за всеми этими показателями тоже должны вместе с вами не только наблюдать, но и утверждать те документы, которые влияют на заработную плату и главных специалистов, и руководителей. Шәһәр советы утырышы вакытында шулай ук җирдән файдалану һәм төзелешнең яңа кагыйдәләре расланды. Шулай ук 2025 елда Мәләкәс аръягында беренче Чолы синагогасы эшли башларга тиешлеге билгеле булды. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бер эшсез кешегә 16 вакансия туры килә. Хәзерге вакытта мәгълүмат базасында 6000 тәкъдим бар. Бу хакта Россия эше кадрлар үзәге җитәкчесе Татьяна Быданова хәбәр итте. Эшсезлек дәрәҗәсе түбән булып кала. Хәзерге вакытта нинди белгечләр кирәк? Җавапны алдагы материалдан белерсез. Шолда эшсезлек дәрәҗәсе түбән 0,13%-ны тәшкил итә. Татарстан буенча күрсәткечләр 0,17, түбән Камада 0,25, Казанда 0,22%. С другой стороны, на сегодняшний день в городе существует проблема дефицита кадров. Обеспечить занятость населения позволяет создание новых производств и расширение действующих, развитие предприятий территории опережающего развития, функционирование индустриальных и промышленных парков. Эшче белгечләргә ихтыяҗ зур, гомуми ихтыяҗ 65% кирәкле вакансияләр арасында шоферлар, слесарьлар, станок операторлары, электромонтерлар, табиблар, шәфкать туташлары, тәрбиячеләр. Вопрос номер 1 – кадры. Кадры решают все. Сегодня в полный рост эта проблема стала. Вы видите, насколько острая эта проблема. Поэтому нам придется этим заниматься. И трудовыми мигрантами, которых сегодня достаточно много в городе, и привлечением трудовых ресурсов из других регионов Российской Федерации. Моннан тыш шәһәр мэры Наиль Мәхдиев муниципаль предприятиеләргә мәҗбүри рәвештә җәйге каникуллар вакытында яшүсмерләрне эшкә урнаштырырга кушты. Найдите такую работу,
по их физическим возможностям, с соблюдением трудового законодательства, все наши муниципальные предприятия, без исключения, все, должны быть примером того, как можно в летнее каникулярное время трудоустраивать школьников. Июнь айынан шәһәрдә 1000-нән артык яшүсмер эшкә урнаштырылган, тагын 2000 ярымнан артыгы июль һәм август айларында эшләргә планлаштыра. Быел бәлиг булмаганнарны вакытлыча эшкә урнаштыру программасын гамәлгә ашыруга шәһәр бюджетыннан 32 миллион сумнан артык һәм республика бюджетыннан 6 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Идан кондиционерлары, прицеплы мотоцикллар һәм башка күп нәрсәләр шулдан чираттагы шефлык ярдәме җибәрелде. Ул безнең хәрби хезмәткәрләргә билгеләнгән махсус техника нинди максатларга кулланылачак һәм аны сугышчыларга кем тапшырачак. Бу сорауларга җавапларны безнең алдагы материалда белерсез. Раулга махсус миссияне үтәргә кирәк, хәрбиләргә шефлык ярдәмен алып барырга. Аның сүзләренчә, сәяхәт алдыннан дулкынлану юк, ул аның нинди җаваплылык икәнен белә. Груз гуманитарный везу первый раз. Почти всю жизнь проработал на дальних рейсах, на междугородних. Так что для меня расстояние это не проблема. Думаю, что военнослужащие обрадуются моему приезду. Шефлык ярдәме белән йөкнең гомуми авырлыгы 20 тоннадан артык тәшкил итә. Анда 5 илдән кондиционеры да бар. Аларны хәрби госпитальләрдә куллану планлаштырыла. Прицеплы тулы приводлы мотовездеходлар хәрбиләр өчен әзерләнгән. Эта техника нужна для того, чтобы доставлять боеприпасы туда, в зону боевого соприкосновения, так мы это называем, но обратно. Эти мотовездеходы нужны для того, чтобы могли эвакуировать раненых, технику, которая нуждается, оборудование в эвакуации. Алар шаллы оешмалары җитәкчеләре ярдәме белән сатып алынган. Это далеко не первая помощь, которую мы оказываем. Было и до этого, и квадроциклы отправляли, и антидроны, и сетки, и генераторы. Ну, в общем, то, что людям действительно нужно. Потому что это спасенные жизни, это небольшое, но облегчение их тяжелого ратного труда. Халык һәм армия бердәм, шуңа да бу әле ватанны саклаучылар өчен шеф ярдәменең соңгысы түгел. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булагыз. В магазине «Центр света» огромное поступление светодиодных люстр с пультом управления по низким ценам, а также распродажа старой коллекции. Ждем вас по адресу: Московский проспект 30/11А, торговый дом «Центр света».